Соңғы сулышыбызға қадар бірге болырбыз. Қойғысын да, шатлығын да бірге ортақлашырбыз. Никах тойында ешлер бір-бірсіне әне шундай вағдалар бере. Бәхетлі мезгілләрдә шынлап та бары да нәқ менә шулай булыр кебек. Тұрмышта киресе дә килеп шығарға бик мөмкин. Мисал өчен, ире ауырып китеп яисә бәхетсезлеккә очрап инвалид калган очракта хатыннары ташларга да бик мөмкин. Яисә киресенчә, үзенең ирен соңгы сулышына кадәр кадерләп, хөрмәтләп тәрбияләүчеләр дә аз түгел. Исәнмесез? Бүген кара каршы тапшыруында без сезнең белән ярдәмгә мохтаҗ ирләр хакында сөйләшербез. Ярдәмгә мохтаҗ ир-атлар зарланып утырырга яратмый шул. Күбесе проблемаларын мөстәкыйль хәл итү ягында. Алайда, сәламәтлек ягыннан барлыкка килгән проблемаларны ялгызын гына хәл итеп булмый шул. Тормыш авырлыкларын җиңеп чыгар өчен тормыш иптәшләре, хатыннары ярдәмгә килә. Кемдер бу ярдәмне кабул итә, ә кайберәүләр әлеге ярдәмнән баш тарта. Бүген сезгә тәкъдим итәсе сюжетыбызның героеның язмышы уйланырлык. Көч куәте беткәч, ул хатыны һәм балалары яныннан үзе чыгып киткән. Картлар йортына. Гомер көзен ул гаиләсе янында үткәрәсе урынга кеше кулында уздыра. Сюжетны карыйк. Типсе тимер үзәрдәй шаклар артта калган. Шеш кашлар, сакал, мыек та бәс төсле ап-ак. Аяклар инде тыңламый. Әмин абыйның картлыгы әнә шулай урын өстендә яткан килеш, картлар йортында үтә. Ә бу дөньяда ялгыз түгел бит ул. Хатыны, 3 баласы бар, гомере буе эшләгән, хезмәт стажына да 53 елга җыела. 18 ел 16 заводта эшләдем, токар булып. 8 ел Шылангада эшләдем, кирпич заводта, тоже токар булып. Калган вакытны совхозда эшләп бетердем. Бу тинчә хәл. Әмин абый ашылып китә торган кеше түгел, күбрәк эшләгән еллары хакында искә ала. Гаиләсе турында әллә ни сөйләшергә яратмый. Картлар йортына үз теләгем белән килдем ди. Мин авырдым, минем 23 ел чамасыдыр инде астма минем. Астма булгач, эшләп түгел, йөреп тә булмый. Мин кысыла. Шуңар күрә мин уйладым да, иде кешене җәфалап ятканчы лучше китәм дип. Мин монда үзем килдем, довольно. Бүтән документларны хәзерләп, врачебный комиссия булып. Ирнең узган яздан бирле аяклары йөрми башлаган. Хәзер ул урын өстендә ята. Хатыны өйгә кире кайтырга чакырса да, Әмин абый баш тарткан. Җавабы: бер киселгән икмәк ябышмый. Безнең тормыш инде юк, кайданы кире кайтарып булмый. Дәсәң дә. Жер бар бит теге узган өмір кире кайтмый сулар табуга аксада дип. Шуңар кире күрә узган өмірне кайтарып булмый. Ирне гаиләсеннән хатыны Елизаветадан нәрсә биздергәндер. Бик төпченсәк тә бу сорауга без аңардан берничек тә җавап таба алмадык. Күңелендә битарафлык, бушлык сизелде. Ә сез мәхәббәткә ышанасызмы? Юк. Ни өчен? Чөнки ул юк. Дөньяда бер кешедә нәрсә ул мәхәббәт дигән сорауга җавап биргәне юк. 3 баласы белән дә дуслык җепләрен артык ныгытмый. Аталар һәм балалар арасындагы мөнәсәбәтләрне мәңгелек проблема дип саный. Чөнки картларның үзләренең бер интерес. Дөньяга бер төрле караш. Яшьләрнең икенче интерес. Үзләренчә караш. Моның сәбәбе нәрсәдә соң? Аның сәбәбен әйтеп булмый. Ә шулай да 2 улы һәм кызына әйтер сүзе бар аның. Теләк шул, яхшылап, уйлап яшәргә, тыныч яшәргә булмый. Кеше әйберенә тимәскә. Әмин абый язмышында безнең өчен ачылмаган серләр күп. Алайда аның ни өчен бу адымга баруын без азмы күпме фаразлый алабыз. Хәзер яшьләргә сорау бирәсем килә. Сез ничек уйлыйсыз? Әмин абый ни өчен гаиләсеннән киткән? Ул бәлким үзе уйлагандыр шулай дип, теге мин картлар йортына китеп, аларга төрле авырлык китермим. Мин дәүләт карый һәм башкалар дип. Әмин абый әйтә бит, киселгән кире ябышмый ди. Может, аның нидер булгандыр, хатыны белән килешеп бетәлмәгәндер. Ул балаларын ничек кенә яратса да, балалар йорты үзләренең баласына барып тора алмагачтан, картлар йортын яхшырак дип уйлагандыр, миңа калса.
бүтін әбіріне ойлап эшләмәгәннәрдер. Балаларның гаепләре бардыр. Кеше әйберләренә тигәндер. Шуңа күрә ашу бер яктан булырга мөмкин. Шул бер сәбәп булырга мөмкин балаларга бармаска, уйлап бетергә. Икенче яктан нигә семьясыннан чыгып киткән? Әйткән, ишеткәнебезчә 53 ел эшләдем ди. Ул гомер буе шулай эшләп яшәгәч, үзен кирәксез дип таба һәм борчу, кайгы китерим дип ул үзем гаиләмә шуңа күрә киткәндер дип уйлыйм. Мин уйламыйча, бәлки аларның хатыны белән карашлары туры килеп бетмәгәндер. Бәлким аның семьясында диннәрнең каршылыгы тугандыр һәм шуңа да китергә мәҗбүр булгандыр дип уйлыйм. Бәлки бу ир үзе гаепледер. Чөнки эштән качып, ялкаулыкка бирелеп, гаиләдән китү ягын карагандыр. Студиябездәге кунаклар яшьләр Әмин абыйның гаиләсеннән ни өчен үз теләге белән китүенә бик күп фаразлар китерде. Чынлап та, аларның һәрберсе дә сәбәп булырга мөмкин. Дөресен генә әйткәндә, ир кеше өчен үзенең көчен, физик көчен югалту һәм бигрәк тә хатын-кыз ярдәменә мохтаҗ булып яшәү ул зур трагедия. Ләкин нишлисең, язмыш, тормыш монда бер нишләп тә булмый, күп нәрсә адәм баласыннан үзеннән генә тормый. Һәм инде ирләргә дә менә шушындый авырлыкларга, шушындый сынауларга чыдарга туры килә. Гаилә таркалмасын һәм гаилә башлыгын беркем дә аңа хыянат итмичә гаиләсендә калдырсын өчен менә мондый проблемалар кемнән күбрәк тора? Студиябездә бүген кунакта үзе дә ирен тәрбияләгән, дөресен әйткәндә, кияүгә чыкканда аның авыру икәнен белмәгән, яши башлагач кына аның авыру икәнен белгән ханым Фәүзия апа утыра. Біз аның хатын алганнан соң аның язмышы хакында белдек һәм бүгенге тапшыруыбызга чакырырга булдык. Фәүзия апа, дөресен әйткәндә, менә сез бит ул вакытта яшь кыз, кияүгә чыкканнан соң белсәгез дә, әле балагыз да юк, тормышыгызны бит бүтәнчә башлап җибәрергә дә мөмкин иде. Ул ирдән баш тартырга, дөресен әйткәндә, ул бит сезне алдаган да, ләкин сез 30 елдан артык шушы авыру ирегез белән бергә яшәгәнсез. Ни өчен? Сәбәп нәрсәдә? Мин аның авыру икәнен белмәдем дөрестән дә башта. Аннары авыру икәнен белгәчтен инде язмышым шулайдыр дип, акыллы кеше белән, теге хезмәт итә торган кеше белән һәркем дә яши ала. Менә авыру кешене кеше итеп яшәп карыйм әле дип яшәдем мин аның белән. 2 кыз үстердек, 2 без бик. Аннары соң мин кызларымны кияүгә биргәндә, әти әниле кешенең баласын алабыз дип әйтәләр. Менә шул беренче урында булды минем. Тормыш бик авыр барды, әлбәттә. Бер урында гына эшли алмады ул, чөнки авыру сәбәпле. Балаларым, Аллага шөкер, әйбәт булып үстеләр. Бөтенесе дә хәзер инде 4 буын миндә, 4 буын. 2 кызымның берәр баласы, аларда инде юридическийны бетереп, аныкларымда эшлиләр. Хәзер 4-5 яшьлек кызымның кызының малайы бар. Тимур. Фәүзия, әйтегез әле, менә шулай да бик авыр вакытларда булдымы шундый вакытлар? Нишләп торамсың мин синең белән, син бит әле мине менә шушы алдадың да дип, яшәмим бүтән синең белән дип әйткән вакытлар булдымы, юкмы? Булды инде, нәнәм, андый вакытлар булды. Нишесең бит балаларны калдырып китмим бит инде мин. Авыру иргә бала калдырып китә алмыйм, минем балаларым алар. Мин кеше итәсем килде. Балаларымны да, иптәшемне дә. Менә мәхәббәткә килгәндә, бәлки ярату хисе саклап калгандыр. Мин дөресен әйтәм, мәхәббәт юк. Димәк, сез Әмин абый фикере белән килешәсез? Мәхәббәт юк дигән фикер белән? Юк, мәхәббәт юк. Ничек яшәп буласың 30 елдан артык? Ияләнү. Кешегә ияләнү бар. Сез ничек уйлыйсыз? Сезне дә ирегез яратмадымы? Ул яратты. Ни өчен алайса мәхәббәт юк дип әйтәсез? Мин аның мәхәббәтен белмим, но мин үземнекен әйтәм. Мин ияләнеп кенә яшәдем. Менә бары шу. Балаларым хакында. Менә безнең студиябездә утыручы тагын бер кунагыбыз, Люция апа, шушындый ук язмышта ире авырып киткәч, ул 10 елдан артык урын өстендә яткан ирен карый. Люция апа, әйтегез әле, менә ир авырып киткәч, үзенең физик көчен югалткач, аның белән менә шушылай уртак тормышта аны карап тәрбияләп яшәүнең иң авыры нәрсә? Мин аны авырлыкны сизмәдем дә, или от того, что мәхәббәт все-таки бар ул. Юк дигәндә, без разный нация идек бит, менә бу сюжетны карагач уйлап куйдым. Ул хәзер, конечно, бакый дөньяга китте яңа ел алдыннан. Но Аллаһ Тәгалә барбер бер безнең аларча мин аны озатып куйдым. Кайсы вакытта борчылган вакытта
коллегаларым, күршеләрем әйтәләр, бер шылма үзеңне Бетермә дип әйтәләр инде. Җиренә җиткереп, как положено, шулай итеп узаттым инде Ул рус милләтеннән иде. Әйе, рус белән 37 ел яшәдек без. Бернинди бер кызыбыз бар, хәзер внучкам да бар инде, внучкам бар. Мәхәббәт бардыр ул дип уйлыйм. Без яшь вакытта өйләндек, 37 ел тордык, без аның белән 10 елын авыру өстендә булды ул. Демәк, сез яшьләрнең ике милләттән булуы, ике диннән булуы сәбәп дигән нәрсә белән килешмисез? Әллә килешәсезме, юкмы? Улай төшкәч, наверное, үз милләтең кирәктер дип уйлаган вакытларым булды. Ул бердә миңа каршы килмәде. Аның характерында үзгәрде, менә ул ничектер ярдәмгә мохтаҗ булгач кимсенеп, ничектер ашулы булып, шундый нәрсәләр булдымы, юкмы? Андый вакытын мин сизмәдем, ул менә хакиларга ятса да, шуларга болит итеп, шулай ята торган ие. Гомер буе ул мине кешеләр дә сизә, үзем дә беләм, гомер буе бик нык яратып яшәде ул. Моторым шул җаным ди торган иде инде гел. Рәйсә ханым, әйтегез әле, менә сез психолог буларак, ир кешенең аның эчке дөньясы бер төрле, хатын кызның икенче төрле бит. Чынлап та ирләр үзләрен ничек хис итәләр? Барсы да үзенең физик кеше югалуына, хатын кызга мохтаҗ, аның ярдәменә мохтаҗ булып яшәүне үз өчен трагедия, кимсенү дип саныймы? Әллә инде аларның да төрлесе бармы? Алар борчылалар. Алар алдан инде күрсәтәселәре килмәй, балаларына, хатынына үзләренең менә шундый ярдәм хәленә мохтаҗ булып калганнарын. Алар депрессиядә булалар. Хатын кыз сизәме? Хатын кыз моны сизә. Хатын кыз аңлап ирен, күреп менә бу хәлдә булганын, аңар ярдәм кулын сузырга тиеш. Балаларына әйтергә тиеш. Гөлүсә ханым, менә сез Рәйсә ханым белән килешәсезме? Мин шуларны тыңлыйм да, безнең гаиләгә кагылмыйдыр төсле. Менә безнең гаилә бөтенебез дә сау сәламәт, гаилә төсле гаилә бездә. Менә безнең гаиләдә шундый рәхәт, шундый гаилә учагы, белмим, нәрсәдән киләдер ул, бәлки безнең ихтияр кеше, шундый кешеләрдер, шунардан киләдер ул дип уйлыйм. Ирегез ул рухи яктан көчлерәкме, мәсәлән, сау сәламәт иргә караганда? Монда сүздә булырга мөмкин түгел. Монда сүздә булырга мөмкин түгел. Әлбәттә, бик көчле. Мин анардан көч алам. Менә сезнең темагызда иратлар хатын кызның ярдәменә мохтаҗ. Менә монда бит мин үземдә аның ярдәменә мохтаҗ. Менә һәр көнне, һәр туар таң миңа закир кирәк. Иртә белән киңәшләшергә дә закир кирәк. Сөйләшергә дә закир кирәк. Алдагы көнне планлаштырырга да закир кирәк. Бергә утырып чәй эчәргә дә закир кирәк. Гөлүсә, әйдә менә сезнең беренче кушылып яшәгән елларыгызга 10 ел артка әйләнеп кайтыйк әле. Дөресен әйткән, менә Фәүзия апа әйтә, кияүгә чыкканда мин аның ди авыру икәнен белмәдем ди. Сезнең мисалда бит гомумән икенче төрлерәк очрагай бит. Сез бит Закирның физик яктан мөмкинлекләре шикле икәнне белә торып, үзегез үз теләгегез белән аңа килгән хатын кыз. Нәрсә, ни өчен менә монда инде Закирны ярату булдымы, әллә инде аның җырчы, таралган кеше икәнлеге сәбәпче булдымы? Монда әгәр мин яратам икән, минем күңелемдә анарга тартылу бар икән, миңа ул кеше кирәк икән, миңа бәлки кешенең киңәше дә кирәкмидер. Әти-әнинең киңәше, әти-әнинең фикере бу очракта сезгә ничегрәк булды? Аларның фикере нинди булды? Безнең әти белән әнинең фикере, балакаем, әгәр үз теләгең белән барасың икән, кая барасыңны белеп барасың, кирегә ишекләр ябык. Менә сез барыгызда, менә эш ханым эшегездә утырасыз, янәшәй бит, сез барыгызда үзегезнең ирләрегезгә тугры булып, аларны тәрбияләп, аларга хөрмәт күрсәтүче ханымнар. Ләкин бит, менә мондый очракларда ирләре белән ниндидер бер бәла-каза килеп чыккан очракта ташлап китүчеләр дә бар. Менә сез бу ханымнарга карата ниндирәк фикердә, минем иштәсем килә, сәбәп нәрсәдә икән? Бәлки аларны гаепләргә дә ярамыйдыр. Бәлки бу ниндидер стресстер чынлап та, бәлки бу куркып калудыр. Фәүзия апа, менә сез ничек уйлыйсыз? Тик торганда адәм баласы чыгып китмей. Нинди булса да сәбәбе була аны. Хәтта ире авырса да. Ире авырса да сабыр булырга тиеш адәм баласы. Безнең мөселман халкында бигрәк тә ул. Лүсә ханым, сез ничек уйлыйсыз? Сезнең фикер. Мин бит әле иптәшемне генә түгел, минем бит энемне армиядан алып кайтып бирделәр. 40 еллар буе карыйм энемне мин. Менә хәзер ханым әйткәнчә, без барыбыз да менә кызыммы, эштән кайтабызмы, китәбезме, аның янына кирип, һәр бер нәрсәне киңәш итәбез. Шул кадәр ярдәмчелек үзе. Без аны авыру дип тә санамыйбыз. Олай ташлап китүне мин
башыма килми, белмим менә. Үзе сәламәт чагында ирегез сезнең шушы авыру энегезне карауга ничек булды мөнәсәбәте? Элегрәк, конечно, ул көнләшеп карады ахрысы, потому что энемне кайтарып, әле ул вакытта йөреп авырый идер аяк өстендә. Гел энемә генә внимание булгачтан, мин аны сиздем ул вакытта. Мин әйттем инде, бер генә братым минем, әтияне иртә калдык без әтиянисез. Мин аны әйтәм, гомердә ташлаячак түгел. Әгәр дә теләгең булмаса, на все 4 стороны можешь калдырырга безне дип әйткән идем, шуннан Үзе авырый башлаш аңладымы? Аннан соң үзе аңлады, ул сүзенә бик тә ул үкенде инде соңыннан, видимо. Ну, шулай итеп, ул гел гладкий гына бармады ул, конечно. Тормыш бит ул үзегез беләсез. Гөлүсә ханым, менә сез Читтән торып кына кешене алай кеше турында менә тиз генә ниндидер фикер әйтеп булмый билгеле, бәлки аның башка сәбәпләре булгандыр. Ул безнең өчен караңгы урман, билгеле кеше тормышы. Хөрмәтле кунаклар, без хатын кызларның фикерен тыңладык. Бик гыйбрәтле язмышлар һәм бик матур фикерләр, киңәшләр әйттегез безнең тамашачыларыбыз өчен. Хәзер әйдәгез ирләр фикерен тыңлап карыйк. Бүген бездә кунакта танылган җырчы Закир Шахбан, аны үзебезнең янга өстәл янына чакырабыз. Исәнмесез, Закир әфәнде? Исәнмесез, кызлар, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, телевизор караучылар. Студиядә күрүегезгә без бик шатсыз. Менә тыңлап тордыгыз инде сез бит. Бүтән тапшыруны тыңлап тордым, фикерләр чуалмаса ярый инде. Закир әфәнде, менә ирләрдә иң бер ничектер игътибарга лаек сыйфат ул горурлык. Бит, ирләр һәр вакытта горур булалар. Кемдер күрсәтә ул горурлыкны, кемдер юк. Менә бу очракта, әгәр дә ир кеше ниндидер сәбәпләр аркасында хатын-кыз ярдәменә мохтаҗ икән, ул моны үзе өчен кимсетүгә саныймы, юкмы? Ничек уйлыйсыз? Юк, ул кимсетү дип саналырга тиеш түгел. Беренчедән, хатын-кыз ярдәменә һәр бер ир-ат мохтаҗ дип әйтер идем. Сау-сәламәт ирдә. Сау-сәламәт ирдә хатын-кыз ярдәменә мохтаҗ, чөнки һәр бер сау-сәламәт гаиләдә, ике яклап та сау-сәламәт кешеләрдән торган гаиләдә дә хатын-кыз көн саен үзенең вазифасын башкара. Хатын-кыз ярдәмен тыю, бигрәк тә үзеңнең хәләл җефеттеңнең ярдәмен тыю, ул аеруча икеләтә рәхәтлек китерә дип әйтер идем, аның тәрбиясендә яшәү. Менә минем Гөлүсә, мәсәлән, ул үзе дә әйтте, безнең гаиләдә тигезлек, әлегә дә баягы, ничек дип әйтим, менә мин үземне бәхетле дип саныйм, чөнки мин әлегә урын өстендә түгел, хәрәкәттә эшлим, үземнең эш урыным бар, үземнең файдалы шәхес буларак хис итәм, җәмгыятькә файдалы шәхес буларак, гаиләгә файдалы шәхес буларак, әти буларак, гаилә башлыгы буларак акча табам, әйме. Менә бу тапшыру башында бик тетрәндергеч сюжет карадык, әйме. Шушы сюжетның герое Әмин абыйның карары белән, ул кабул иткән карар белән мин бик тә килешәм. Кешенең җан авазы ишетелде миңа аның һәрбер әйткән сүзендә. Чөнки ул хезмәт ветераны дип әйтергә кирәк, күпмедер еллар эшләп гаилә өчен тырышкан. Аның сәламәтлеге какшый башлаганда, ул үзенең сәламәтлеген тагын да начарая баруын белгән, алдан сизгән. Тиешле мөнәсәбәтләр гаиләдә булмау сәбәпле, тиешле тәрбия ала алмаячагын белеп, ул шундый карарга килгән. Һәм мин аны хуплыйм. Дәүләт карамагында аңа яхшырак һәм уңайлырак булачак. Әйдә, менә бу хәзер Закир сезнең гаиләгә тагын бер кат әйләнеп кайтыйк әле, бит сезнең үзара мөнәсәбәтләргә. Менә дөресен генә әйткән вакытта барыбер бит инде ничектер сез каядыр барганда Гөлүсә белән барырга тиеш, сез ничектер һәр вакыт бергә булырга тиеш. Юк, алай түгел. Мин Гөлүсә белән һәр вакыт бергә булырга тиеш түгел. Минем хезмәттәшләрем бар, иҗат итә торган. Әле сез Гөлүсәне калдырып үзегез генә чыгып китәсез. Гөлүсә бара алмаган вакытта. Бара алмаган вакытта. Менә Гөлүсә берәр җиргә эш белән чыгып киткәндә, сез Гөлүсәдән көнләшәсезме? Көнләшәм, ничек инде көнләшмичә. Менә мин һич тә килеш алмадым менә шушы тапшыруның геройлары Фәүзия апа белән һәм тагын кем әйтте, мәхәббәт, Әмин абый әйтте, безнең мәхәббәт юк дип. Мәхәббәт бар ул. Димәк, аларга шундый кешеләр очраган. Менә шул кызганыч, шул Әмин абыйның фикере белән дә килешеп булмый. Димәк, алар ничек дип әйтим, бәхетсез дип әйтсәм, бәлки артык булыр, алай ук дип әйтергә кирәкми торган. Мәхәббәтне бүләк итә ала торган кешеләр очрамаган булып чыга. Мәхәббәтне бүләк итә аларга, аларга бәхетле тормыш бүләк итә торган кеше очрамаган димәк. Әмма сез Гөлүсәне яратасызмы?
Мин Гөлүсәне Нинди мәхәббәт белән Яңадан яратасыз? әйтсәм. Мин Гөлүсәне бик яратам. Ул мине яратканы аның шигырьләрендә чагыла, сез беләсез аның шигырьләре. Безнең арада чыннан да мәхәббәт. Ә Гөлүсәне ничек күз алдына китерәсез? Сезнең өчен ул нинди? Ул бик әйбәт, чибәр, матур, миңа кирәкле, нәкъ менә миңа кирәкле хатын-кыз. Тышкы кыяфәте буенча инде. Тышкы кыяфәтеннән дә булган, уңган башкалар күренәшерлек. Ул чыннан да искиткеч матур. Без хәзер менә шушындай ярдәмгә мохтаҗ ирләр, менә авыртып киткән ирләр безне андыйларда карый торгандыр бу минутларда дип уйлыйм. Бит Закир Шахбанның киңәшен әйтик әле. Әгәр дә чынлап та шундай авыр хәлгә калган ир үзенең хатынын алга таба да хатыны аны яратып яшәсен өчен, мәхәббәтен югалтмасын өчен, ул аңа ничек итеп ирләр биргә тиешле, игътибарны биргә Ул тиешле? беренчедән ул шушы үзенә мәхәббәт тудыра торган хатын-кызның игътибарын, аның мәхәббәтен җәлеп итер өчен ул аны үзе яратырга тиеш беренчедән. Мәхәббәт үзе барсында хәл итә. Мин кешегә бернинди рецепт бирә алмыйм, ничек итеп яратырга, ләкин ярата белергә кирәк. Яраттыра белү яратудан да тора. Ярата белмәгән кеше яраттыра да ала алмый ул дип әйтәс. Безнең мәктәптә, интернат мәктәптә укыганда минем тәрбияче кеше акыллы, бик акыллы, гыйбрәтле кеше иде. Ул әйтә торган иде, әти-әнисен яратмаган кеше. Ул гомумән яратуның нәрсә икәнен белә дә алмый. Шуңа күрә ата-анага булган мәхәббәт гаиләдә тәрбияләнергә тиеш. Менә бигрәк тә менә бу ташлап китү турында сүз булды битем. Эшләп шул сорауны бирмисездер. Без алга таба бирмәкче булабыз. Менә хатын-кызлар, әйтик, без бит әйтәбез, физик мөмкинлеге, кимегән, физик, мәсәлән, сау-сәламәт булган кеше, мәсәлән, ниндидер аварияга очрый, анда ниндидер инвалидлыкка дучар була. Бит шул вакытта хатын-кыз ташлап китә. Әйе. Бу беренчедән миңа калсаң, иң беренче сыйфат бәлки теге бик кычкырган, бик көчле аваз булыр бу. Бу беренчедән әдәпсезлек дип саныйм мин аны, әйме? Икенчедән тәрбиясезлек, өченчедән аның бернинди мәхәббәте булмаганны ачыклана, әйме? Шул сау-сәламәт чагында яшәгән дәврдә, әйме? Өченчедән мин шушы сүзгә татар телендә тәрҗемә таба алмадым, корысть. Аларны бары тик шул әйбер генә бәйләгән. Сез бу очракта тулысынча бары тик хатын-кызны гына гаеплисез. Мин хатын-кызны гына гаеплим. Нишләп буларның белән яшәде ул вакытта? Чөнки мин андый очракларны күп беләм. Безнең армия сафларыннан, Афганистаннан, күрү сәләтеннән мәхрүм булып кайтучы егетләр булды. Ләкин ташлау очраклары барбер, күп түгел. Ә инде менә киресенчә, ул ирнең инвалид булуын белә торып, менә мәсәлән әйтик Гөлүсә чирагында, Гөлүсә бит сезгә килде, сезне яратты, бернигә дә карамыйча. Менә мондый хатын-кызлар турында сез нәрсә дип әйтәсез? Ә менә Гөлүсә чирагында нәрсә дип әйтәсез? Гөлүсә чирагында чыннан да тискәре фикерләр булды, җәмгыятьтә әйләнә-тирәдә халык сөйләнде инде, ул теге аның күпмедер яхшы дәрәҗәдә яшәүенә, аның теге данлы кеше булганына, сәхнә, дан шөһрәтле кеше булганына карап кияүгә чыкты дип, ләкин мин һәрвакыт Гөлүсә тарафыннан мәхәббәт тойдым. Шуңа күрә мин андый фикерләрне кискен кире кагам һәм ишетәсем дә килми, тыңламыйм да. Чөнки мин тулысынча, ничек дип әйтим, тулы хукуклы кеше дип әйтер идем. Бүгенге көндә мин үземнең һөнәрем бар, исемем бар, тамашачым бар. Мин үземне ниндидер гарип, теге загыйф кеше дип санамыйм. Яраткан балагыз да бар. Яраткан балам бар, Аллага шөкер, ул мине шатландырып тора. Бу минем кара күзлек, ул берникадәр уңайсызлык кына. Закир, сезнең менә шушлай сезгә бәхет бүләк итүче хатыныгызга, Гөлүсәгә рәхмәт сүзләрен ничектер, менә назлы сүзләр белән әйткәнегез бармы? Мин безнең гаиләдә үзара минем Гөлүсәгә әйткән сүзем бар. Һәм мин аны ул сүзне бик еш кабатлыйм, һәрвакыт булмаса да еш кабатларга туры килә. Ул язмышым бүләге дигән исем куштым мин аңа. Язмышым бүләге. Миңа шуй бик матур. Ә менә бүген Гөлүсә минем өчен язмыш бүләге. Ә менә бүген, Закир, безнең тапшыруыбызның ахырында сез Гөлүсәгә менә кеше алдында уялмыйча нинди сүз әйтер идегез? Кеше алдында мин Гөлүсәгә рәхмәт сүз әйтер идем. Бары тик тигезлектә, матурлыкта, сау-сәламәт булып, бер-беребезне яратып, сөеп һәм сөелеп, балабызны һәм тагын буласы балаларыбызны матур иттереп, файдалы шәхесләр буларак җәмгыятькә тәрбияләп, тигезлектә бергә картаярга насыйплар әйләсен иде. Закир әфәнде, без сезнең гаиләгезгә иң беренче чиратта тигезлек телибез.
Һәм шулай ук иҗади уңышлар телибез. Бәхет, шатлык, куанычлар белән яшәргә язсын. Һәм башкаларга үрнәк булырга язсын. Балагыз да гел сезне сөендереп кенә торсын. Бик зур рәхмәт. Минем яшәү девизы җирдә яшәү үзе зур бәхет. Шуңа күрә тормышның кадерен белеп, яшәүдән ям табып, тормыштан ям табып яшәсәк иде. Барыгызга да саулык, сәламәтлек телибез һәм тигезлек белән бәхетле тормышта яшәргә язсын иде дигән теләктә калабыз. Шуннан да яныгызда булган кешеләрнең кадерен белеп, гаилә учагын саклап, исән имин яшәгез. Без сездән хатларны зарыгып көтеп калабыз. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.